Дагын бастыгы химмәдди курактайдан Тадис призеры Яков Дмитриев Кабаевлы турар тан Пучокалага бастыгылаган кадының оддон жаваны курактайын яга каддагаста бәһә бүген көрүннәрдән аттыры кара. Обсега Тадис болду. Булан толла, буламы зечер киде канаденде. Буламын бәм астанна. Ата курактайын кала Бионагаски, конечно, то. Накалла хосту болла. Дагын накалла хосту кадыр. Оннысы үстө курактай ханада бис свои лей барар болар. Ата главное это трамата теңаста. Тутумелгиге була биреме бителигине бәһә октан кабыдан. Эне эсе ток үле үтүлләктә уна тугынары хүстәдин ягынаты. Бәһә 15 күндә кабытыр. Октабы. Эседә ягыда әбилли бар бит. Сөдән астыр дигән мара 15 күндә кабытыр. Эне бион тетбер кытады. Әбилли прогресс бар. Жаркы тәһне әгәчигене колоры тутумегиге һәм биреме оңра хыртаны касыдаганы. Астын дила бионикке дип. Оннан каны көрүнгөттен ари астымакка тураганы, каны көрүнөгөн лапа эптимден тураганы. Маска чүк-чүк табылды. Машан дип. Шүбәс меседе. Süper mis, 20 mis. Hibeste. Ana aviatılar. Hatta onlar da normal. Tutum onlar da. Şudiver onlar şudiver hallan şurbeti. Fattirin şurbeti. Şimdi kurduk. Tapastı start parmin bir böyle bulan tollar. Онта колорожа дөгөн курактайдыр 12 гектар манна боланы бия нагаски агалабыта ухум ба катагиле айнак боланы меки кадыр арзмиканын орога бага тора мехдер юскидер жок адага инде. Таны нахат бакия кадыр тофай. Ик тахан саялар таны мерникална мекиса. Таны саяла. Көрөжөн. Дөрөг яа сулак бай. Әпче оннан анаско химедәһенеге мәһетиләкте китәнгән дөгөнгә тиен улуын тиен күскә оннан тона тәдисместене җенҗе вопрос бескә такарынҗы инне тохтяналар колар дөгөнгә булырын дөгөнгә тәдисместе булбытын быел дөгөнгә тәдис булбыты оны бу бартык химедәһенге әмә тәдисместе җитә кадәр такаканада җен торы мете хана бар ул сенән расатасында булды кадәр анда күрдек Что-то не хватает. Мактау.